Юратӑр шыҫма Утӑ, Чӑваш чӗлхи пур чухне тӗнче пӗтмен. Кодамо мелесь, истямо И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле. Исәнмесез! Сез Татарстан 24 каналында Туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сөнгатуллина. Бүгенге тапшу татар әдәбиятының үзенчәлекле жанрын тәшкил иткән дастаннар. Аларның милли кыйммәте Бөтендөнья татар конгрессының Милли шурасы тарафыннан игълан ителгән Дастаннар елы һәм Идегәй дастаны хакында. Дастан фарсы сүзе. Төрки телләрдә тарих, хикәя, үткән эшләр хикәясе мәгънәсендә йөри. Ул әкият сюжетларын, риваять-легендаларны әдәби эшкәртеп язган әсәр. Дастаннарда вакыйга-хәлләр уй-кичерешләр белән үрелеп барыла. Аларны лиро-эпик характердагы әдәби әсәрләр рәтенә кертәләр. Дастаннар, татар милләтенең искиткеч зур байлыгы. Аларның якынча саны йөздән артык. Бу, күпләребез белми торган, игътибарсыз калдырылган әсәрләр тупланмасы. Күп кенә дастаннарыбыз башка төрки халыкларда да бар, ләкин аларда сюжет аерыла. Дастаннарда мифик катлам чиксез, ди фольклорчы, филология фәннәре кандидаты Фәнзилә Җәүһәрова. Дастаннарны әйтүче, сөйләүчеләр төрле халыкта төрлечә, манасчы, акын, ашук, чичән, дастанчы һәм башка исемнәр белән аталып йөртеләләр. Дастаннар халык иҗатында гасырлар дәвамында сикәлтәле юллар узып, төрле үзгәрешләр кичергән. Шулай да алар югары идеяләрне сәнгатьчә матур итеп җиткерүче жанр буларак хәзергәчә сакланып калган. Татар әдәбияты тарихында язма дастаннарның уникенче гасырдан бирле килгән традициясе билгеле. Кыйссаи Мәрьям, Кыйссаи Йосыф, Чыңгызнамә, Искәндәрнамә, болар безгә килеп җиткән иң борынгы дастаннардан санала. Алга таба тарихи үзгәрешләр нәтиҗәсендә яңа дастаннар барлыкка килә. Мәсәлән, ундүртенче гасырда Алтын Урда дәүләтендә ислам дине таралган чорда каһарманлык сюжетына корылган дастаннар арта бара. Шуны да искәртеп үтәргә кирәк, татар халык дастаннарының күбесе Себер татарларыннан язып алынган. Бер генә халыкның да әдәбияты халык тормышыннан аерым яшәми. Әдәбиятның бер өлеше булган дастаннар да халыкның яшәү һәм этник тарихын чагылдыра. Алар аерым шагыйрьләр һәм башкаручылар тарафыннан буыннан-буынга тапшырылып киләләр. Халыкның авыз иҗаты белән тыгыз бәйләнгәнгә күрә, алар фольклорның зур бер тармагын тәшкил итәләр. Татар дастаннарын гадәттә өч төркемгә бүлеп йөртәләр, тарихи дастаннар, алыплар яки батырлар турында хикәятләр, мәхәббәт дастаннары. 2023 нче ел Милли дастаннар елы буларак кабул ителде. Шул уңайдан Милли Шура рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров белән күрешеп сөйләштек. Беренчедән, барыбызга да мәгълүм булганча, Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов тарафыннан Татарстанда 2023 нче ел милли мәдәниятләр һәм традицияләр елы дип игълан ителде. Һәм мин шуны ассызыклап әйтәсем килә, Дәүләт Советы юлламасында Президентыбыз һәм гомумән шушы юлламаны республиканың социаль-икътисади торышына бәйле юлламасында игътибар итегез. Инде ярты гасыр элек язылган халкыбызның сөекле улы, халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмнең шундый шигъри юллары белән башлап җибәргән иде. Бер канатың була туган җирең, бер канатың була туган телең. Кошка гына түгел, кешегә дә ике канат кирәк була торгандыр. Туган җир һәм туган тел. Бу ике төшенчә дастаннарның үзәгендә төп тема буларак ярылып ята. Бүгенге көндә дә милли дастаннарыбыз елын игълан итүнең мәгънәсе һәм максатын мин шулай дип аңлатыр идем һәм аны гомумән төшенчәсен дә үзгәртер идем. Дастан, төшенчәсенә бәйле булган мәгънәсен. Еш кына, бигрәк тә филологлар тарафыннан, ул билгеле бер эпик әсәрнең төре буларак кына без аны беләбез. Ә мин дастаннарны, милли дастаннарны тарихи чынбарлыкны чагылдырган милли горурлык чыганагы дип атар идем. Дастаннарның әһәмияте бүгенге чор җәмгыятендә ни дәрәҗәдә югары? Ни өчен хәзерге вакытта әдәбиятның әлеге жанры игътибар үзәгенә чыгарыла? Елның исеме җисеменә туры килсен өчен ниләр эшләнер? Бүгенге көндә менә әлеге шушы дастаннарны өйрәнеп, киң катлам җәмәгатьчелеккә җиткерү ысулларын, алымнарын карарга кирәк. Беренчедән, аларның җыелмасын төзү. Шул ук Алпамыш, мәсәлән, ул дастаннарны безнең бик күбебезгә әле билгеле түгел, киң җәмәгатьчелеккә дип әйтүем. Дастаннарга корылган сюжет линиясе белән аерым пьесаларны, драма әсәрләрен булдыру, хикәяләр язу. Комикслар бүгенге көндә бик кызыклы. Чөнки яшьләргә бүгенге көндә комикслар аркылы, гомумән, ул жанр төре бездә әле киң кулланылышта түгел, гомумән, ул юк дәрәҗәсендә. Безгә хәзер ничек тә булса, олы буын, урта буын аны белә, безгә яшь буынга җиткерү кирәк. Данис Фәнис улы бу өлкәдә беренче чиратта балалар, яшь буын белән эшләргә кирәк дигән фикердә. Һәм ул хаклы да. Борынгылар да, үткәнен белмәгәннең киләчәге юк бит, ди. Татар дастаннарының халыктан язып алып, беренче тапкыр басылып чыгуы рус галиме академик Василий Ратлов хезмәтләреннән башлана. Ул узган гасыр урталарында төрки халыклар иҗатыннан әсәрләр җыеп, аларны тел үзенчәлекләрен саклап, Петербургта ун томлык җыентык бастырган. Егерменче гасырда дастан жанрын өйрәнү якынча 1970 нче елларга кадәр бик акрын барган, чөнки алар әдәби әсәр буларак каралмаган. Бары 70 нче еллардан башлап кына Татарстан районнарында халык әдәбияты әсәрләрен актив рәвештә җыю эшләре алып барыла башлый. Бу экспедицияләр нәтиҗәсендә Йосыф китабы, Сәйфелмөлек, Бүз егет, Таһир-Зөһрә, Кузы Көрпә һәм Баян сылу кебек әсәрләрдән дистәләрчә вариант дастаннар җыела. Дастаннар төрле чорларда яшәгән һәм иҗат иткән шагыйрь-драматургларга яңа әдәби әсәрләр тудыруга да нигез булып торалар. Кол Галинең Кыйсаи Йосыф, Муса Җәлилнең Алтынчәч, Нәкый Исәнбәтнең Идегәй, Түлә һәм Сусылу әсәрләре шундыйлардан. Барыбызга да таныш булган Кисекбаш дастаны да ничәмә-ничә атаклы язучыларыбызны кулына каләм алырга мәҗбүр иткән. Габдулла Тукай Печән базары яки Яхүд яңа Кисекбашны иҗат иткәннән соң, 1918 нче елда Галиәскәр Камал Өр-яңа Кисекбаш китабын бастыра. 1928 нче елда Нәкый Исәнбәт тә Өр-яңа Кисекбаш. 1939 нчы елда Нур Баян Карахмәт. 1959 нчы елда Әнәс Камал Кисекбаш, ә 1965 нче елда Әхмәт Исхак Мещан базары яки Киселгән шәл әсәрен яза. Бер дастан никадәр язучыны иҗатка этәргән бит. 2023 нче ел Бөтендөнья татар конгрессының Милли шурасы тарафыннан Дастаннар елы дип игълан ителде. Әлеге ел кысаларында уздырылачак чаралар Татарстан Республикасы татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасы нигезендә алып барылачак һәм финансланачак. Мәгариф һәм фән министрлыгы, Мәдәният министрлыгы, Язучылар берлеге тарафыннан дастаннар белән бәйле төрле чаралар көтелә. Нәрсә ул дастан дигән сорауга барыннан да төгәлрәк итеп галимнәребез, фәнчеләребез җавап бирә алыр. Миләүшә Мөхәммәтҗан кызы Идегәй дастанын, Нәкый Исәнбәтнең тормыш юлын, гомумән, әлеге жанрны өйрәнүгә зур өлеш керткән тел белгече. Гади генә итеп, нәрсә ул дастан дип әйтсәк, рус традициясендә аны менә инде без, безнең хәзер татар аудиториясе инде рус әдәбияты аркылы әдәби процессны Бәяли, былина дип җөртәләр, бу эпос та дип җөртәләр. Ул инде, ә без татарлар арасында инде дастан һәм кыйса дигән сүзләр, терминнар кулланабыз. Минем өчен инде ул менә лирик лирик эпик әсәр. Чөнки монда бар каһарман, әлбәттә, бер тарихи чор күрсәтелә һәм бу каһарманның бер чор белән бәйләнешен. Андары бу безнең өчен гади генә каһарман түгел, ул Демиург, Демиург кебек төзи бу чорны. Нинди генә дастан булмасын, ул халыкны тәрбияләргә, Ватанына мәхәббәт уятырга тырыша. Мин дигән төшенчәне онытып, без дип яшәргә, күмәк, бергә. Икенчедән, ил өчен кайгырырга, үзем өчен түгел, минеңне онытып, ил өчен кайгырырга. Әлбәттә, киләчәк турында уйлап, дастан безне дөрес өйләнергә, кияүгә чыгарга, бала табып, ул үстерергә, нәсел агачын үстерергә дип кагыйдә куя. Һәм, әлбәттә, безнең каһарман инде ул үзенең зирәклегенә генә таянмыйча, көчкә дә таянып, үзенең илен якларга тиеш. Шушы таләпләрне каһарман үти алмаса, ул үлемгә дучар була һәм эстетик идеалдан баш тарткан дип бәяләнә. Менә бу хәзер Идегәй дастаны чыкты Тинчурин театрына. Аны күбрәк тамашачы күрсен иде һәм менә шундый әзерлек алып бара кирәк, чөнки без комментарий бирергә тиеш. Бу тарихи чыганакларда менә инде беренче сөйләшүләр китте. Күбрәк безнең тамашачы бутала тарихи шәхес белән. Эпик геройны, каһарманны бутый башлый һәм шуннан хата китә. Без инде дастанны бәяләгәндә, аның законнарын өйрәнеп, аның эстетик идеалларын өйрәнеп, укучыга тапшырырга кирәк, аңлатырга тиешбез. Дастан каһармансыз булмый. Халык телендә аларны батыр дип йөртәләр. Зур батырлыкны зур вакыйгалар тудыра. Шундый вакыйгаларда халык яклы булып көрәшкән, гадәттән тыш кыюлык күрсәткән кеше халык хәтерендә батыр, каһарман булып кереп кала. Менә шундый батырларның тууы, кискен көрәшләрдә корбан булуы халыкта төрле җырлар, легендалар, дастаннар таралуга сәбәп булган. Шундыйларның берсе Идегәй дастаны. Дистәләрчә еллар дәвамында катгый тыелган әлеге дастан 80 нче еллар ахырында яңадан халыкка кайтты. Ул татар һәм урыс телләрендә берничә тапкыр басылып чыкты. Дастан сюжеты нигезендә Юныс Сафиуллинның Идегәй трагедиясе язылып сәхнәгә менде. Шул ук дастаннан алынган Идел йорт җыры халык арасында зур популярлык казанды. Нәкый Исәнбәт Идегәй дастанының татарда 18, башка халыкларда 34 варианты барлыгын әйтеп үтә. Идегәй, тарихи героик шигъри дастан. Ул татар халкы өчен аеруча да зур әһәмияткә ия, чөнки анда безнең үткәнебез чагыла. Дастанда ундүртенче гасыр азагы, унбишенче гасыр башында Алтын Урда дәүләтендә тәхет тирәсендә барган көрәш һәм дәүләтнең таркалуы сурәтләнә. Төп каһарманнар, Алтын Урда бәге Идегәй, Алтын Урда ханы Туктамыш хан һәм Урта Азия әмире Аксак Тимер. Күптән түгел Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Идегәй дастаны сәхнәләштерелде. 500 еллык тарихы булган дастанны режиссер Туфан Имаметдинов куйды. Режиссер Идегәйне сәхнәгә куярга алынуын әсәрнең милли әдәби тарихи актуальлеге белән аңлата. Идегәй дастаны тамашачыларда әдәби телебезгә, рухи мирасыбызга, милли мәдәниятебезгә ихтирамны арттырыр дигән өметем зур. Бу Тинчурин театрында яңалык та, борылыш та булачак, дип белдерде Туфан Имаметдинов. Тинчурин театры белән берлектә Миләүшә ханым Идегәй дастанына багышлап күргәзмә дә оештырып җибәргән. Ул тамашачы әсәр турында тулы мәгълүмат алсын өчен кирәк. Тамашачыларыбызга нәрсә ул дастан дигән менә төшенчәне аңлатып бирдек, чөнки мин выставкада кулландым Нәкый Исәнбәтнең фәнни мәкаләсенең өзек, күз алдында тотып инде русча сөйләшә торган тамашачыны, ул өзекне мин русча вариантын выставкада бирдем, ул инде 41 нче елда тәрҗемә ителгән булган ул фәнни мәкалә. Һәм инде менә татарларның, мәсәлән, безнең менә шундый күренекле фольклорчының дастан өйрәнүгә керткән өлешен билгеләп без үтәбез. Чөнки җыелма текст нигезендә безнең спектакль туды. Һәм инде менә бу җыелма тексты ничек туды? Менә Нәкый Исәнбәт нинди эшләр башкарды? Нәкый Исәнбәт Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлап Уфага кире кайта һәм Закир Шакиров белән Башкортстан буенча экспедициягә чыгып китә. Һәм шунда эшләгәндә инде Нәкый Исәнбәт ике мәсьәләне ача. Дастан буенча инде ул башкорт җирендә йөргән чыганакларны җыеп, Идүкәй һәм Морадым вариантының өч вариантын язып ала һәм академцентрга тапшыра. Ике елдан инде безнең Исәнбәт әзерли җыелма текстны һәм Идүкәй һәм Морадымны һәм аңлатып бирә инде менә бу текстны башка төрки халыкларның вариантлары нигезендә. Идүкәй менән Морадымны Исәнбәт ун ел бастырып чыгара алмый, чөнки Җидегән эше белән төрмәгә эләгә. Соңрак татар варианты белән бер-бер артлы Совет әдәбияты журналында басылып чыгалар. Китап булып дастан нибары 89 нчы елда гына дөнья күрә. Нәкый Исәнбәт инде үзенең фольклор хезмәтләрендә егерменче елларда әйтеп китә, чичәннәр юк дәрәҗәсендә безнең арабызда, чөнки бу традиция сүнә килә, чөнки безнең әдәбият ныгый, ул инде гасыр башында безнең Алга китә безнең модерн чорына адым ясый. Аннары безнең совет чорында тукталыш була инде. Бу традицияләргә 60 нчы елларда без яңадан үсә башлыйбыз һәм безнең әсәрләрдә дастан традицияләре үстерелә башлый. Һәм менә шулай итеп безнең әдәбият үрнәк буларак инде дастан каһарманнарын үстерә башлый. Алар инде идеал модель тудыралар безнең әдәбиятта. Бүгенге тарихи романнарда без дастан традицияләренең исән булуын күрә алабыз. Елны дастаннарга багышлауны исә нигезебезне үстерү дип аңларга кирәк. Дастаннар татар халык иҗатында гасырлар дәвамында сикәлтәле юллар узып, төрле үзгәрешләр кичергәннәр. Кайберләре дистәләрчә еллар дәвамында катгый тыелып та килгәннәр. Кайчандыр сөйләп тә, көйләп тә әйтелгән кайбер дастаннарның безнең көннәргә өзекләре генә килеп җиткән. Әмма шуңа да карамастан, алар безнең тарихыбызда, әдәбиятыбызда тирән эз калдырган. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар әдәбиятының үзенчәлекле жанрын тәшкил иткән дастаннар, аларның милли кыйммәте, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шурасы тарафыннан игълан ителгән Дастаннар елы һәм Идегәй дастаны хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында Туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сөнгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чӑваш чӗлхи пур чухне тӗнче пӗтмен. Кодамо мелесь, истямо И туган тел, и матур тел, әткәм-әнкәмнең теле.